Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз. Эфирда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Беренче җылы эчтәлекле котлау хатыбыз ямьле арса якларына юл ала. Хат юлларына күчәбез. Әни, һәр кайсыбыз өчен иң газиз кеше ул. Йөрәге астында йөртеп, күкрәк сөтен имезеп үстергән. Тәпи басарга, тәүге сүзләрен әйтергә өйрәткән ана белән баланы бөтен гомер дәвамында күзгә күренмәс галәм җепләре бәйли. Матур табигатьле, эш сөючән, оста куллы һәм киң күңелле кешеләргә бай булган Ырсай авылында яшәүче кадерле әнкәебез Флүрә Әхияр кызы Сакаеваны күркәм юбилее 80 яшы тулу уңайыннан ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең кадерле әнкәебез сугыш чоры баласы. Кан куйгыч алышлар барган 1942 елда Үрмәк авылында дөньяга килә. Солы кыз булып үсеп бу җиткәч, 1962 елда Ырсай авылы егете Флүс белән кавышып, матур итеп дөнья тергезеп җибәрәләр. Күркәм йорт салып керәләр. Алар безгә 3 малайга һәм 2 кызга гомер бүләк иттеләр. Икесе дә хезмәт юлларын авыл хуҗалыгы тармагы белән бәйләп, Урал колхозында тырышып эшләделәр. Кадерләребез 45 ел кулга-кул тотынышып, авылдашларына үрнәк булып яшәделәр. Кызганычка каршы 2007 елда әтиебез мәрхүм булды. Безнең әниебез гади дә, сабыр да, тырыш да һәм таләпчән дә. Ул озак еллар Ырсай сөтчелек фермасында намуслы хезмәтен салды һәм һәрбер эше мактаулы, сүзе үтемле, үзе ихтирамлы булды. Берничә ел рәттән Ырсай авыл советы депутат итеп сайланды. Үткән гомере тынгысыз, авыр булса да, күңеле чиста, йөрәге саф аның. Безне 5 баласын җил яңгыр тидерми яратып үстерде. Хезмәтне сөяргә, кешелекле һәм кешелекле булырга өйрәтте. Барыбызга да белем биреп, олы тормыш юлына чыгарга ярдәм итте. Кыенлыклар алдында куркып калмаска, юмарт булырга, изге гамәлләргә саран булмаска өйрәтте. Бала кайгысы да күрергә туры килде аңа. Дамир улы вакытсыз якты дөньяларны ташлап китте. Бүгенге көндә өлкән улы Гөлүс Нуриман районында муниципаль район хакимияте башлыгының авыл хуҗалыгы буенча урын басары вазифасын башкара. Кызы Венера әнкәйнең һөнәрен дәвам итә. Ырсай сөтчелек фермасында мактаулы савучы. Альмира кызы югары яркәйдә яши, сатучы булып эшли. Мин Рәмил улы Кырмыскалы районында шәхси эшкуар вазифасын башкарам дип язалар юбилярның балалары. Кадерлебез, без барлык балаларың, оныкларың, оныккачларың, синең белән шиксез горурланабыз. Синең чал чәчләреңә, ягымлы йөзеңә карап, барысы өчен дә мең рәхмәт, әнкәй дип кат-кат дәшәсебез килә. Кайгы хәсрәтләргә бирешми, һаман да шулай көчле рухлы, изге күңелле, сәламәт булып, җан тынычлыгында бергә яшәргә насип итсә иде. Куанышлар гына алып килсен, 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без, матур теләкләрнең бәйләмен. Һәрбер иртә сине куандырсын, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яме түгел, шатлык яше генә чылатсын. Безнең хакка эшләгән бөтен изгелекләрең өчен зур рәхмәт, әнкәй. Без сине бик яратабыз һәм сиңа карап сокланабыз. Иң матур ихлас теләкләрдән барлык балаларың исеменнән Кырмыскалы районында яшәүче улың Рәмил. Матур һәм күркәм бәйрәмегез 80 яшьлек юбилейгыз котлы булсын, хөрмәтле Флүрә Әхияр кызы. Тормышыгызда иң зур бәхет булган сөекле балаларыгыз һәрчак шулай яныгызда булсын. Киләчәктә дә сезне шундый җылы сүзләре, рәхмәтләре белән күңелегезне күтәреп торсын. Аяк-кулларыгыз сызлаусыз булсын, йөзегездән шат елмаю,
китмәсен. Юбилейгыз котлы булсын. Dağlarının küngelinden yuğalğanı Saklay beni, yaklay beni en keminin dağları Taşlama, enkey taşlama beni izge dağından Taşlasan izgi dağından Yine bəxtli bulalım Taşlama, erkey taşlama Mine izge dağından Taşlasan izgi dağından Yine bəxtli bulalım Tılsımlı da, şifalı da Erkeminin duaları Dualarının şadlığına Yitire tırganları Taşlama, erkeğin taşlama Yine izge duvağından Taşlasan izgi duvağından Yine bəxtli bulalım Babaklım bilde erkeyden öğrengen dualarımı Yitgererimin tükümü şeşimi mini sezgede ağlarını Taşlama, erkey taşlama Yine izge duvağından Taşlasan izgi duvağından Yine bəxtli bulalım Taşlama, erkey taşlama Yine izge duvağından Taşlasan izgi duvağından Yine bəxtli bulalım Taşlasan izgi duvağından Yine bəxtli bulalım